Уңыр жиылды, ғышыр сәдақасын берер вақыт жетті. Бүгін ертеден Қазанға Әлки районынан азық түлік кетірділер. 2 тонны яшілшені Абдул Салман, Бибайшаллы, Қарға ауыллары халқы тапшырған. Оны мұқтажларға тараталар. Бәрәнге бирәләр инде берәр капчык 2 гаиләгә. Күп балалы гаиләләргә булышалар. Рәхмәт инде. Ходай Тәгаләгә рәхмәт. Bu гаиләгә име? Кабак алдыгызмы? Кабак. Гышыр сәдақасын Зәкат хәйрия фондына Орша Алексеевск районнарында тапшырган. Бәрәңге кишер, суган, шигендер, алма, 6 тоннага якын азык түлек иләшкәннәр. Бу исә 100дән артык гаилә җиләк җимеш һәм яшелчә белән тәэмин ителгән дигән сүз. Тонна ярым инде ул якынча 35-40 гаиләгә. Якынча бер капчык 40 килограмм була инде. Шул мохтаж гаиләләр күбесенчә инде олы яшьтәге авыякалар, күп балалы гаиләләр. Мұқтажларға тілеген һәркім ярдәм ите ала, аның өчен җыйган уңышның бер өлешен район яки шәһәр мәчетләренә тапшырырга кирәк. Кайсы районнар инде актив рәвештә җыялар, авыллардан һәм инде безгә мөхтәсибәтләр шулай итеп җибәрәләр. Зәкат фондына үзләре дә төрле мәдрәсәләргә юнәлтәләр шулай итеп. Көз көне бу эш бик актив алып барыла инде. Булайыш районнарында, башка районнарда алып киләбез дип әйттеләр. Аз кремлеләр өчен азык төлекне 5нче ел рәттән Татарстанның барлык мөхтәсибәтләрендә җыялар. Узган ел 600 тоннага якын ризык иләшкәннәр. Гышыр көне гадәттә сентябрьнең соңгы шимбәсендә була, быел ул 24-нә туры килә. Олья Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.